Сәлеметсез мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Киләсе ярты сәгатьтә без сезгә милләттәшләребез тормышында булган мөһим һәм кызыклы вакыйгаларны җиткерербез. Бүген безнең программада Новосибирскида татар мәдәнияте көннәре. Чак-чак, пәрәмәч, эчпочмак, саңза, бауырсак. Үзегез пешердегез? Конечно. Кызылорда татарлары яшәеше. 15 кеше язды быел диктантны. Шул 15 кешедән 9 кеше 5 алды диктантка. Ул татар теленә мәхәббәт уятып эшли. Туган илең это родная родина, и туган анаң это родная мама. Иршат Алмакаевның иҗаты һәм аның рәсем ясау серләре. Красканы жәлләмәсәң, рәсем, җылылык та бирә. Көрәшчеләр сәхифәсендә Сәйдәш Мәхсумов. Көрәшче булган кеше бер вакытта югалып калмас. Новосибирскида татар мәдәнияте көннәре үтте. Ул ТСРның 100, Бөек җиңүнең 75 еллыгына Себер башкаласының татар мәдәнияте үзәге оешуга 30 ел тулуга багышланган иде. Вакыйга урыныннан үз хәбәрчебез видео язмасы. Шулай итеп, Хәзрәт Хәйр фатихасы рәсми затларның өлкә татар авылларына килгән катнашучыларны җылы котлаулары һәм салют белән татар мәдәнияте фестивале ачылды. Программаның зур өлеше Сафада үтте. Себерлеләр өчен бу гадәти. Нәрсә килдегез бүген бәйрәмгә? Чак-чак, пәрәмәч, эчпочмак, саңза, бауырсак, паштет, балам белә и шомырт белә. Үзегез пешердегез? Конечно. Кичәдәнме, бүгенме? Бүген иртәмне тордык та сагать 5-тән и бөтен нәрсә беште. В Новосибирске много татар проживает. Они играют большую роль в общественной жизни нашего города. И дни татарской культуры всегда огромное событие. Новосибирск өлкәсенең татарлары бик бәхетле көн. Күптәннән без сакладык. Хәзер инде безнең татарлар мәдәният йорт бар. Монда разные мероприятиялар булыр безнең. Biz bik сөенәбез. Авылда да торсак, монда килеп, юлышып, бергә концертлар күреп, сөйләшеп, заседаниялар татар автономиялары монда проводить итәләр. Бик яхшы безгә булды. Виктория Новосибирскида инде 1 ел. Татар йорты кайчан ачыла? Иң киң таралган сорау ди. Әлегә бинада ремонт бара, әмма Все с удовольствием ходят, с вот такими глазами смотрят. Кадерле татарлар, сез бик матур, бик яхшы, бик ыстахалак. Проводим воскресные мероприятия. Та земля, о которой мы говорим, у нас есть у нас помещение, здание. Аллаха шакиринде. Без шатинде, шунды эшләргә, эшләдек инде. бәйрәмдә шундый күңелле булды ки, хәтта әкият геройлары да кунакларны үз телендә сәламләде. Уверен, знаете меня вы все. Мое имя? Как? Давайте громче, по-моему, папа помогает. Как? Шуравель! Скажите, какие татарские блюда вы знаете? Знаю. Һәркем күңеленә якын шөгыль таба алды. Кемдер кәҗәләрне сыйлады. Специально карарга килдек, балалар аны яхшы уйныйлар, йырладылар артистлар. Анда минем подругам йырлый. Кемдер мунча керде, сабыйлар чәкчәк бәйгесендә катнашып күчтәнәчләр алды. Иң осталар үз эшләнмәләрен сат. Тарих белән кызыксынучылар профессор Какаулин лекциясын тыңлады. Откуда татары пришли в Сибирь? Шулай итеп фестивальгә старт бирелде. Безнең балалар татарча җырладылар бит. Анда зур төркем, и кичкенә төркем менә бу малай шунда йөри. Алар татар җырлары, татар культурасы белән таныштырабыз. Атнага бер тапкыр без менә шулай дәресләр алып барабыз. Бәйрәмнәргә әзерлибез, шигырьләр өйрәтәбез. Программа бер сәгать барамы дәресләре? Яртышар сәгать, аннары бара аерым музыка, бию һәм технология. Система буенча инде. Әйе, аннары әтиянләр килә, шулай җыелышып чәйләр эчәбез. Бик күңелле шундый күңел. Мәдәни марафон бер атна дәвам итте. Зур юбилейга багышланган бәйрәм концерты аның соңгы аккорды булды. Новосибирскидан Елена Софиуллина, татарлар.
Дәвам итәбез. Қазақстан Республикасының Кызылорда шәһәре тырыш халкы белән дан тота. Нефть табалар, дөге үстерәләр. Биредә 1500-гә якын милләттәшебез гомер итә. Татар мәдәни үзәген дә булдырганнар. Бәйрәмнәре дә гөрләп уза. Читтә яшәүче милләттәшләребезнең тормышы, көн күреше белән татарлар тапшыруының Казакъстандагы үз хәбәрчесе Таңсылу Насырова таныштырыр. Дуслык йортына 5, беренче Сабантуйга 15, Казакъстан халкы ассамблеясына 25 ел. Әлеге һәм башка зур чараларны бергә туплап, Кызылорда бүген бәйрәм итә. Тантананы милләттәшләребез үткәрә, шуңа төп басым татарларда. Бәйрәмдә татар этносы көне дип атала. Здесь представлена копия мечети, которая стоит именно в самой Казани. Это дети нашего татарского центра. Самый большой активист у нас Раиса Ханифовна. Это ее внучка именно собрала именно из картона вот такую модель именно этой мечети. Шулай ук күргәзмә кысаларында Татарстанның беренче президенты белән күмәкләшеп төшкән фотолар, кыйммәтле һәм сирәк очрый торган китаплар һәм безнең милли уен коралыбыз кыңгыраулы гармуннар күрсәтелгән. Гармунның һәр берсенә 100 елдан артык. Аларда уйнамый түзеп торырлык та түгел. Тантананың йөзек кашы әлбәттә сәхнәдә. Жасмин балалар бию төркеме бүген чыгышларын яңа теккән костюмнарда башкара. Шуңа бераз дулкынландыргыч та. Биючеләрнең олы һәм кече төркемнәре бар. Заманча биюләрдән кала, алар репертуарында милли биюләр дә байтак. Яшь биючеләр белән беррәттән Сарман вокал ансамбле сәхнәдә менә инде 19 ел үзенең җырлары белән куандыра. Карантин вакытында ансамбль бераз ял итеп торса да, моңны онытмаган. Бары берничә көн эчендә әзерләнеп килгәннәр. Бу ел барыбызга бик кыен ел булды. Biz özümüzün planımız yaxşılap итеп үткәрә алмадык. Нигә? Запрет булганда без уйланып, постоянно уйладык, ничек булырга, ничек үткәрергә. Үткәрмәсәк булмый, кирәк үткәрергә. Кирәк булгач чара табыла. Карантин бераз үз бауларын бушатып җибәргәч, татар үзәге татарча диктант оештыра. Алар әлеге чарада беренче тапкыр катнаша. Иң тырышларын исә бүген мактау кагызлары белән билгеләп үттеләр. Татарча диктант татар телен белү өчен кирәк. Яшьләргә телне тапшыру мөһим. Татарча диктант авыр булмады. 15 кеше язды бу ел диктантны. Шул 15 кешедән 9 кеше бик инде 5 алды диктантка. Бәйрәм ахырында иң актив һәм татар үзәгенә зур өлеш керткән милләттәшләребезне истәлекле медальләр белән бүләкләделәр. Таңсылу Насырова, татарлар, Кызылорда шәһәре, Казакъстан. Татарлар тапшыруын карыйсыз программабызның икенче өлешендә. Ул татар теленә мәхәббәт уятып эшли. Туган илең это родная родина, и туган анаң это родная мама. Иршат Алмакаевның иҗаты һәм аның рәсем ясау серләре. Красканы жәлләмәсәң, рәсем җылылык та бирә. Көрәшчеләр сәхифәсендә Сәйдәш Мәхсумов. Көрәшче булган кеше bir вакытта югалып калмас. 46 ел мәктәп балаларын укытуга һәм тәрбияләүгә багышлаган Оренбургның 38-нче сонлы татар мәктәбендә ана теле укыткан Тәнзилә Бәшир кызы Килмәтова Татарстанның атказанган укытучысы исеменә лаек булды. Белем учагын сүндермичә яшәткән милләттәшебез хакында Оренбург өлкәсеннән Фирүзә Әбсәләмова сөйләр. Туган илең это родная родина, и туган анаң это родная мама. Тәнзилә Килмәтова Оренбургның 38-нче санлы татар мәктәбендә ана теле дәресләрен 26 ел укыта. Русия Федерациясының иң яхшы укытучысы конкурсында җиңүче. Русия Федерациясының гомуми белем бирү өлкәсендәге мактаулы хезмәткәр. Бу елны буларга яңа мактаулы исем дә өстәлде.
Татарстан җитәкчелеге минем хезмәтемне зур бәяләде. Татарстанның 100 еллыгы уңае белән оештырылган милләт җыенында миңа Татарстанның атказанган укытучысы исеме бирелде. Аны Татарстан президенты Рөстәм Нургали улы Миниханов тапшырды. Оренбургның 38-нче санлы мәктәбе татар телен һәм әдәбиятын тирәнтен өйрәнүче бердән-бер шәһәр мәктәбе. Белем бирү учагы 29-нчы уку елын 260 укучы һәм 25 укытучы белән каршылады. Беренче көннән үк укытучылар зур проблемага игътибар итә. Мәктәпкә килгәндә татар телендә сөйләшмәү ул гадәти хәлгә әйләнеп бара. Шуңа да шәһәрнең татар мөхтәрияте белән укытучылар коллективы бу проблеманы хәл итүдә бергә эшләргә тырыша. Бу елны без үзебезнең Татарстан президентыбыз Рөстәм Минихановның кулыннан алган бүләге өчен бигрәк нык шатландык, бигрәк нык горурландык. Без Оренбург татарлары шатбыз Тәнзилә апай белән бергә эш япарганыбызны, бер замандаш булып яшәгәнебезгә һәм Алла бирсә алдагы көннәрдә бергә эшләребезне апарабыз дип уйлыйбыз. Бергә үзебезнең татар телебезне сакларбыз дип уйлыйбыз, гырыф-гадәтләребезне саклап алга апарабыз дип уйлыйбыз. Тәнзилә Килмәтова төбәкне өйрәнүче Мәдинә Рәхимкулова исемен йөрткән мәктәп музее җитәкчесе дә. Музей 1998 елдан паспортлы. Төрле бәйгеләрдә катнашып, иң яхшы музей исемендә әлләнчә тапкыр яулыйлар. Бу конкурста туристик туган якны өйрәнү максаты белән оештырылган. Анда 9 юнәлеш булды. Без шул 2 юнәлешендә катнаштык. Берсе якташлар юнәлеше, икенчесе мәктәп музейлары. Туган телне өйрәнү, укыту, гырыф-гадәтләрне саклау өчен шикләр юк. Оренбургның 38-нче санлы мәктәбе 29 ел эшләү дәврендә әле дә үз кыйбласын саклый алды. Оренбургдан Фируза Абсалямова, Татарлар. Ул башкалар кебек сәнгать мәктәбендә дә укымаган, зур академияларда тәмамламаган. Үзе әйтүенчә, аның төп укытучысы рәсем сәнгатенә мәхәббәт уятучы әтисе Рәшит абый була. Сүзебез Ульяновск өлкәсенең Майны районы Яңамыклауш авылында туып үскән үзешчән рәссам Иршат Алмакаев турында бара. Бүген ул ясаган рәсемнәр Ульяновск өлкәсендә генә түгел, Татарстанның Апас, Буа, Чүпрәле, Тәтеш районнарындагы байтак мәдәният йортларын һәм мәктәпләрен бизәп тора. Үз хәбәрчебез Рамис Сафин Иршат Алмакаевның иҗаты белән якыннанрак танышып кайтты. 10 балалы гаиләдә үскән Иршат апа-абыйларыннан аермалы буларак сабый чагыннан ук рәсем ясау белән мавыга башлый. Минем учителем бик яхшы иде, әти. Ул үзенең вакыты булмаса, мышлай миңа краскасын сытып калдыра иде дә, үзең тисләрен тап дип, и шуннан калды инде менә колхозный кисточкалар дименнәргә. Шулар белән эшләргә рәндем мен. Бала чакта уйнап кына башланган эш тора-бара кәсепкә әйләнер дип ул чакта Иршатның башына да килмәгәндер. Шуңа да челтәр тәрәзәле авыл йортлары, аның табигате, атлары Иршат күңеленә аеруча тирән кирип калган. Атларны бик матур ясыйм мин. Аларның дыханияларына, мускулларына, бөтен жилыларына ясыйм. Кеше кебек, бите кебек аның характеры бар. Каждый атның характеры бар, каждый терлекнең характеры бар. Иршат рәсем ясау белән дистә еллардан бирле шөгыльләнсә дә, зур залларда шау-шулы күргәзмәләр ачып, эшләренең картотекасын ясаганы юк. Шулай да, узган ел өлкә татар автономиясе үтенече белән Ульяновск татар мәдәният үзәгендә аның беренче тапкыр туган якның 17 мизгеле дип аталган шәхси күргәзмәсен оештырырга ризалыгын бирде. Монда да күргәзмәгә куелган эшләрнең байтагы авыл, аның табигать күренешләре иде. Самый яраткан вакытым минем Рамис кескен менә хәзерге вакыт, сентябрь, октябрь. Ул вакытны менә карагыз әле, менә бөтен тешләр бар. Теш сары да, кызыл да, бордовый да, яшеле дә, бөтенесе. Ультрамарин да бар. Иделнең тешләрен нинди генә теш. Салкыны да бар, йылысы да бар. Белгечләрнең әйтүенә караганда, һәр рәссам үз эшенә үзенчә якын килә. Кайбер рәсемнәрдән салкын килсә, кайсыннан җылылык беркелә. Әйтәләр, кай вакытта рәссамнарның эшләреннән, картиналардан җылылык беркелә, яисә салкынлык беркелә. Ул чынлап та шулаймы? Чынлап та шулай. Рамис менә бер не бар. Ул менә хатын-кызлар пешерәләр бит, поварлар. Алар итне, майны жәлләмәсәләр, аларның азыклары да тәмле була. И монда да шулай. Красканы жәлләмәсәң, рәсем, йылылык та бирә. И тагын бер секреты бар. Әле кемгә ясыйсың?
яхшы кешегә ясасаң, кеңелле кешегә ясасаң, рәсеме дә яхшы бара. Ну, була үзгә төрле кешегә ясап, ну, анда авыррак бара. Ну, аны үзем генә белеп торам. Кешегә сөйләмим инде мин аны, үземдә генә. Вот. Ну, күбрәк йылы бирергә, үзеңнең кеңелеңә бирергә кирәк. Бөтен душа белән. Рәссам белдергәнчә, хәтта рәсемгә карап кешенең уй кичерешләрен холкында белергә була икән. Портретның санында biz 90% кешенең характерын беләсең. Кешенең нәрсә белән занимается, йылы кешеме, ярдәмле кешеме, анардан бик күп. Сизелә ул, бик каты сизелә. Ну, шул ни бар инде, без даже бит менә рәсем ясаганда безгә әйтәләр бит. Без үзгә нигә китәбез? Измерениягә китәбез, дөньяга китәбез. Шуннан инде теңнәдә магу сикереп торырга, нинди булса ой килсә, менә ясыйсың портрет. Тишкәмә керә, ниткәмә керә инде менә Менделеев не ясаган бит инде. Безнең дә шундый нәрсә бар да, таблицаны. Вот. Сикереп торасың да, аласың да тиз-тиз генә наброслык расап бәрәсең. И килеп сыга. Билгеле инде нинди генә эшкә алынсаң да, уңайлы һәм җайлы эш коралы булу кирәк. Рәссам хезмәтендә сыйфатлы буяулар һәм яхшы пумалаларның булуы да бик мөһим. Художникларның бит менә Рамес йылдызлары да бар. Вот. Менә бусында йылдыз, менә агында бер генә йылдыз, кызылында 2 йылдыз. Нәрсә аңлата ул? Яхшыракмы? Йылдызы күбрәк сайын краска качественно, бәярәк. Вот. Мин күбрәк эшлим бәяле краска белән. Вот. Беренче слойны инде обычный белән ясыйм инде московский краска белән. Икенче слойм питерский, üçüncü слойм итальянский краскалар. Менә минем үземнең рабочий 4 кисточкам бар. Бушы үзгә бер зур белән хавалар ясыйм, сулар ясыйм, бусы белән яфраклар ясыйм. Булары белән линиялар инде ниләр ясыйм. Менә беренче номер самый тонкий, веткаларны ясыйм. Моның белән әле күбесе эшли белми. Бу каланук, алар шитины белән күбесе эшлиләр. Мин любой кисточка белән эшлим. Һәр эшнең дә матур нәтиҗәсе булган кебек, рәссамнарның да башкарган эшләренә йомгак ясау мизгеле дә бик мөһим икән. Бу миндә менә Рамес картин белән собуланам. Вот. Шуның өчен инде мин монда ни куям? Подписемә куям, үземнең подписемә елымы куям. Вот шулай менә. Мин гордостью куям Рашидович. И елын куям, ел обязательно кирәк. Иршат чираттагы рәсемен тәмамлаган сыман, безнең дә сюжет тәмам. Имза гына куяс калды. Ульянскидан Рамис Сафин, Татарлар. 1980 еллар азагында ул Ватаным Татарстан газетасының Муса Жәлил исемендәге призына үткәрелгән ярышларда да рекорд куйган спортчы. Ничек дисезме? Әйтик, берничә тапкыр Россия чемпионы булып та, бу турнирда җиңүче исемен ала алмаган пәһлеваннар бар. Сәйдәш Мәхсумов әлеге дәрәҗәгә 10нчы сыйныфта укыганда ук ирешә. Бүген ул көрәшчеләр сәхифәсенең герое. Ярыш сайын я җиңүче була ул, я бүләк алучылар исемлегенә керә. Кыска гына буйлы, ләкин келәмгә чыгуга бөтенләй үзгәрә дә куя. Курку, үркү, туктап калуны белми. Һәр вакыт җиңүгә омтылды ди аның турында чырдашлары. Экрандагы шушы егет Сәйдәш Мәхсумов инде 8нче сыйныфта укыганда ук Сабантуйда өлкәннәр белән бер мәйданга чыгып көрәшә башлый. Сәйдәш Салихҗан улы Мәхсумов 1966 елның 9 февралендә Чита өлкәсендә туган. 55-70 килограмм авырлык үлчәүләрендә көрәшә. 3 тапкыр Татарстан, 2 тапкыр Россия чемпионы, 2 мәртәбә Муса Жәлил турниры җиңүчесе. Грек-рим көрәше буенча спорт остасына кандидат. Татар көрәше буенча Россиянең спорт остасы. Көрәш нәселдән килә бездә ди Сәйдәш Мәхсумов. Бабасы да көрәшче булган. 3 малай, бер кыз үскәннәр. Өчесе дә көрәшче, кызлары чаңгычы. Тик менә улымны гына әлеге спорт төренә тартып булмады. Ул биюче ди. Бу аңлашыла да, чөнки Сәйдәш Мәхсумов үзе дә иҗатка якын кеше. Җырларга ярата. Biz 5 bala üstegen key belem, teg üsmedik irke kışakta.
Biz әнкәйнің биш шатлығы едік, биш қайғысы болдық қай шақта. Сәйдәш Мәхсүмов көрәш белән кечкенәдән шөгыльләнә. Беренче тренеры Рәдиф Сиддыйков. Сәйдәш Мәхсүмовның талантын яшьләр арасында 2 тапкыр республика беренчелеген откач, классик көрәш тренеры Хафиз Тимашев та күреп ала һәм 9 класска Казанга спорт мәктәбенә укырга чакыра. Интернет мәктәптә эшкә кадәр укый безнең, эштән соң 3-тән 7-гә кадәр тренировкалар булды. Греко-римский борьба, тренер безнең Тимашев Хафиз Шайхулович, килгәндә без 20 малай, алдык 5 малай, уку договоры, без татарча укып килгән балалар, русчаны бик начар беләбез. Вот, ахырдан инде тренер үзе җыелышка йөри башлады. Тренировкада дәресләрне әзерли башладык, шунда безне карап торып дәрес әзерләтәләр инде. Биредә ул грек-рим көрәше буенча зур мәктәп уза, күп кенә ярышларда җиңә. Куйбышев шәһәрендә армиядә хезмәт иткәндә дивизия беренчелегендә ата. Хәрби хезмәттән кайткач Волгоград физкультура институтының Чаллы филиалына укырга керә һәм үзен бар татар көрәшенә генә багышлый. 20 ел Балтач мебель фабрикасында хуҗалык эшләре буенча мөдир булып эшли. Татар көрәше секциясын җитәкли. Ул көрәш мәйданында 1982 елдан 1994 елга кадәр профессиональ рәвештә Һәр көрәшченең үзе генә куллана торган алымнары да була. Сәйдәш Мәхсүмовның ул аеруча да үзенчәлекле. Кычкырып атканда апа дип китеп барам даган, көчтә кирип китә, шуннан я үзем ләгәм приемга, ул кеше точно китә инде, балгамы, я систагамы, менә шундый мин бер нәрсә бар иде. Әлдә шул элекке көрәшчеләр белән очрашабыз бит инде, бергә көрәшеп биргән дуслар. Апа дип, миңа һаман да ул нәрсәне әйтәләр инде, ул сүзне. Апа, ни хәлләрем бар, исән саумы дип. Кул сынган, кабыргалар да, колаклар да шәрдәкләнгән, ләкин көрәшне ташларга бу сәбәп түгел. Батыр ярасыз булмый. Көрәшче булган кеше бер вакытта югалып калмас. Шуңа әйтәсе килә, көрәшне ташламагыз, көрәш белән дус булыгыз дип әйтәсем килә. Без көрәшле халык. Бүгенге сезнең белән сау булашабыз. Иртәгә дә татарлар тапшыруын карамыйча калмагыз. Исән-имин яшәгез.